Xeyirli ertə, efirdə Tataristan yanılıqları, studiyada Anya G'ibadulina. Bizning bugungi шығарылышта. Сәлетлі балаларға кең мәйдан Қазан IT паркында балаларның робот сабантуй фестивалі өтті. Буа шәһәрендә беренче спектакль уйналганга 100, яңадан торгызылып эшли башлауына 20 ел. Татарстан театрларының тактик һәм стратегик үсеше турында махсус репортаж. Бакый ягы эшен иң оста дәвам итүчеләр ачыкланды. Сабантуй балалар журналы һәм Бакый Урманчы музее белән берлектә оештырылган конкурста кемнәр җиңде? Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миннеханов бүген 1 мартта 65 яшьлек юбилейын билгеләп үтә. Татарстан халкы мөрәҗәгатьләренә һәр даим игътибарлы көчле лидер атнаның 7 көнен тәүлек әйләнәсе диярлек республика мәнфәгатьләрен кайгыртуга багышлый. Рөстәм Миннеханов быел илнең төбәк җитәкчеләре рейтингында беренче эшлеккә, ил җитәкчеләренең медиа рейтингында 10лыкка керде. Әлеге уңышлар шәхси дәрәҗә өчен түгел, республикабызны таныту максатыннан эшләнә. Рөстәм Миннеханов республикага берничә дистә ел хезмәт итә. Башта Биектау районы башлыгы, соңрак Татарстан финанс министры, премьер-министр булып эшләде. 2010 елдан Татарстан президенты. Владимир Путин күрсәтмәсе нигезендә Рөстәм Миннеханов Россия ислам дөньясы стратегик алгарыш төркемен, илнең төзелеш, торак коммуналь хуҗалыгы һәм архитектура буенча дәүләт советы комиссиясен, Россиянең инновацион төбәкләр ассоциациясе советын җитәкли, автомобиль узышлары буенча спорт мастеры, хоккейга тугры җанатар, икътисад фәннәре докторы. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Рөстәм Миннеханов адресына юлланган күп санлы котлауларга кушыла һәм президент фильмының премьерасын тәкъдим итә. Фильм бүген Россия 24 Татарстан каналында иртәнге сәгать 8-дә күрсәтелде. Кичке 6-нчы яртыда һәм 9-да кабатлап бирелә. Безнең телекомпания журналистлары президентның эш көне ничек узуын, гадәттә нинди үзенчәлекләр кадр артында калуын күрсәтте. Бүген театрлар язмышын ни көтә, репертуарны ничек дөрес сайларга, театр белгечләре Татарстан театрлары үсешенә багышланган түгәрәк өстәл янына җыелып, әлеге сорауларга җавап эзләде. Буа шәһәрендә узган чарадан хәбәрчеләребез репортажы. Буа театры тарихы узган гасырга барып тоташа. Беренче спектакль 105 ел элек уйнала. Яңасы яңартылганга да инде 20 ел үтеп киткән. Шуңа да Татарстан Республикасы мәдәният министры Ирада Аюпова җитәкчелегендә Татарстан театрларының тактик һәм стратегик үсеше дип исемләнгән түгәрәк өстәлнең Буа шәһәрендә үткәрелүе очраклы гына түгел. Бөтен үзгәрешләр алар биналарда гына түгел, ул безнең театраль тормышында да үзгәрешләр баралар. Тамашачы театрга килгәч үз хыялларын тормышка ашыру өчен көч алып, канатланып чыгарга тиеш дип саный белгечләр. Бу максатка ирешү өчен уңай шартлар тудыру мөһим дип саный тәнкыйтьче Нияз Игламов. Театрга гына хас булган сораулар һәм әлбәттә без министр белән бергә һәм менә шу бердәмлектә ничектер ул сорауларга үзебез җавап бирергә тырышырбыз. Заманалар нинди генә катлаулы булмаса, бер театр эшләргә дәвам итәргә тиеш. Бер кеше нәрсә инде ул, менә бер театрда ул аңа авыр үз мәнфәгатьләрне, үз ниндер позицияларны тотарга теләсә нинди эшне тизрәк тә, файдалырак та һәм теплерәк эшли алабыз. Безгә үзебезнең проблемаларны уртага салып сөйләшергә кирәк. Ул проблемалар әле бер генә театрга кагылмыйча һәм башка театрларга кагылырга мөмкин. Менә бу Пушкинский карта кирде. Балаларны, яшүсмерләрне, студентларны җәлеп итәргә кирәк. Ничек тә булса. Аларны театрга аяк бастырырга кирәк. Бер театрга аяк баскан кеше икенчесенә килә, өченчесенә килә ала уланнан соң. Ләкин менә бу стереотипны ул театрда нишлим инде мин, анда барып нәрсә генә утырып, анда карап кайтып, алай булырга тиеш түгел. Сәнгать җитәкчеләре, театр директорлары белән шушындай җыелышка күптәннән ихтыяҗ бар иде ди оештыручылар. Бик күп сорауларга ачыклык кертелде. Аеруча театрда яңа технологиялар куллану, репертуарны яңарту, драматургиядә яңа исемнәр ачу, гастроль һәм
һәм фестивальләр эшчәнлеген оптимальләштерүгә багышланган мәсьәләләр тикшерелде. Пушкин картасыннан файдалануның нәтиҗәлелеген арттыру буенча ведомствора комиссия төзү турында да сүз булды. Әлеге программа кысаларында Туфан Миңнуллинның «Гөргөри кияүләре» пьесасы буенча куелган «Кияүләр» спектаклен тәкъдим итүдә каралган иде. Алия Галиуллина, Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары, Буа. Казан IT паркында балалар мәйданчыгы да ачылды. Биредә балалар киләчәк технологиясын, робот техникасын өйрәнә. Робот Сабантуй фестиваленнән хәбәрчеләребез язмасы. Сәләтле балалар. Казан IT паркында балалар IT паркының сынау мәйданчыгын ачу тантанасы. Балалар төрле юнәлешләрдә робот техникасы, программалаштыру, цифрлы медиа, эшмәкәрлек буенча шөгыльләнә. Робот Сабантуй Идел буе балалар робот техникасы фестивалендә узды. Дети, они исследователи, они очень любопытные. Балалар бик мавыгып, кызыксынып шөгыльләнә. Технопарк мөмкинлекләреннән чыгып, инженерлык фикерләү ысуллары формалаштырыла. Киләчәктә белемле галимнәр, технологлар булыр дигән ышаныч зур. Яхшы программистлар булырга мөмкинлек бирә торган күнекмәләр бирелә. 4 яшьтән алып 200-дән артык катнашучы, 8 төрле номинация. Робот Сабантуй Россиядә мәктәпкәчә һәм кече мәктәп яшендәге балалар катнаша торган бердән-бер чара. Роботлар футболы, роботлар көрәше, иҗади проектлар. Катнашучыларның эшләре актуаль проблемаларга багышланган. Это ПЦР-робот. В будущем мы хотим, чтобы он делал ПЦР-тесты, но пока он разливает краску. Без үз чиратыбызда беренче булып Рәсәй күләмендә Татарстаныбызда менә шушындый робот Сабантуй дигән фестивальне оештырырга булдык. Һәм монда менә сез күрәчәксез 4 яшьтән алып иң нәни безнең катнашучыларыбыз үзләренең проектларын күрсәтәчәкләр, яклаячаклар һәм инде менә алар тормышында бу беренче зур фестиваль булачак. Балалар кичкенә туганнарыбыз турында да кайгыртканнар. Җимлек проекты кышларга шәһәр тирәлегенә җайлашырга ярдәм итә. Распознает ее и посылается определенный корм. Когда корм заканчивается, присылается сообщение. Птица полетает. Оештыручылар фестивальнең бөтен Россия дәрәҗәсенә чыгуын тели. Казанга робот Сабантуйга илнең төрле почмакларыннан катнашучылар килде. Татарстан балалары арасында робот техникасы белән кызыксыну арта. Нәтиҗәләре дә сөендерә. Киләчәктә мин өметләнәм, әлеге фестиваль тагын да географиясы зурайыр дип, чөнки бүгенге көндә Татарстаннан килгән шәһәрләр генә түгел, күрше регионнарда катнаша һәм катнашучыларның теләге елдан-ел арта. Бүгенге көнне монда 500-гә якын халык, катнашучылар һәм инде киләсе елга тагын да күбрәк булыр дигән өметтә калабыз, чөнки бу проект кирәкле, актуаль һәм миңа калса бик үз вакытында уздырыла. Балалар IT паркы тагын ярты елдан соң элеккегә Спартак аяк киемнәре фабрикасы урнашкан бинага күчә. Урыннар да белем бирү юнәлешләрендә күбрәк булыр дип көтелә. Фарис Мөхәммәтов, Ия Кисицина, Илдар Галәүдинов, Татарстан яңалыклары. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов парламентарийлар узган атнада Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының йомаклау коллегиясе утырышында катнашты. Казан Экспо коллегиясенә кадәр Россия агросәнәгать казанышларының 4нче махсус күргәзмәсе дә ачылды. Парламент хәбәрләре турында тулырак минем коллегам Алия Галиуллина сөйләр. Россияның 33 төбәгеннән 200-дән артык компания үз технологияларын, техникасын, продуктларын һәм әлбәттә инде яңалыкларын күрсәтте. Күргәзмә павильоннарында комбайннар, чәчү комплекслары, теләсә кайсы басуга керергә сәләтле заманча сиптергечләр, ашлама, орлыклар, фермер продукциясе тәкъдим ителде. Фермерлар һәм шәхси ярдәмче хуҗалыклар узган ел 11 миллиард сумлык продукция җитештергән. Аерым блокта фән һәм мәгариф казанышлары күрсәтелде. Цифрлаштыру елында аграр университет үзенең уникаль агробиотехно паркын тәкъдим итте. Шунда ук югары уку йорты белән зур авыл хуҗалыгы компаниясе арасында студентларның практика узуы турында килешүгә кул куелды. Күргәзмәне Рөстәм Миңнеханов һәм Россия Федерациясе авыл хуҗалыгы министрының беренче урынбасары Оксана Лут карап чыктылар. Коллегия утырышында агросәнәгать өлкәсендә эшләүче Дәүләт Советы депутатлары да актив катнашты. Профильле комитет җитәкчесе Азат Хамаев фикеренчә, авыл хуҗалыгы продуктлары җитештерү буенча лидерлык позицияләрендә калу, технологиялардан калышмас өчен мондый күргәзмәләр бик файдалы. Вот эти выставки, которые сегодня позволяют нашим сельчанам видеть воочию на практике вот эти новые типы механизмов, оборудования, удобрения и другие виды семена, которые сегодня используются в Татарстане, в Российской Федерации. Это даст, наверное, на дальнейшее развитие сельского хозяйства большой плюс.
Узган елгы гаять коры табигый шартларга карамастан, авыл хуҗалыгында җитештерүдә тотрыклылык сакланып калды. Быел да тармакны зур сынаулар көтә. Ашлама, ягулык, майлау материалларына бәяләр күтәрелде. Аграрийларга көчләрне бергә туплау мөһим. Тагын бер проблема – авыл халкының хезмәт хакы дәрәҗәсе түбән. Республика буенча уртача күрсәткечтән 40%-ка кимрәк булган районнар да бар. Президент авыл эшчәннәренә хезмәтләре өчен рәхмәтен җиткерде. Если ты получаешь 20-25 тысяч рублей в месяц, работая каждый день там, на селе, работа не очень легкая, мы должны понимать, что вопрос зарплаты – это закрепление кадров, это качество специалистов. Шулай ук Рөстәм Миңнеханов авыл хуҗалыгында иминиятләштерү буенча бурычлар куйды. Әлегә җирләрнең 8% гына иминиятләштерелгән. Бу бик аз. Җиргә ашлама кертүне дә нәтиҗәле итү зарур. Фермерларга ярдәм итүдә игътибар үзәгендә. Президент фикеренчә, биредә Татарстан кулланучылар берлегенә зур эш йөкләнергә тиеш. Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин узган атнада Россия делегация составында Душанбе шәһәрендә булды. Анда Таджикстан төбәк-ара хезмәттәшлек мөмкинлеге дигән парламентара форум узды. Экономика достигла 19,5 миллионов долларов Соединенных Штатов Америки за 2021 год. Мы торгуем, покупаем, но я думаю, это минимальные цифры, над которыми предстоит сегодня-завтра договориться здесь. И проявляет интерес таджикская сторона нефтехимии, к автомобилестроению, шины просят для автомобилей больших грузов и много другого интересного. Так же, как и мы, заинтересованы в приобретении продуктов чистых, продукции сельскохозяйственного сектора и многое другое. Встречи с руководителями братского Таджикистана на высшем уровне позволяют рассчитывать на дальнейшее углубление нашего взаимовыгодного сотрудничества. Парламентарийлар муниципаль совет сессиясында катнашты. Зур концерт залында ватанны саклаучылар көне уңайыннан тантана узды. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Газета-журналларда нинди темалар өстенлек итә? Татар укучысын нәрсә җәлеп итә? Әлеге сорауларга җавап матбугат күзәтүе сәхифәсендә сүзне журналист Миңназим Сәфәровка бирәм. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугатын күзәтүне дәвам итәбез. Яз галәмәтләренең без белгәннән күпкә иртәрәк шәйләнүен күпләр инде яманга юрый башлады. Бу уңайдан Шәһри Казан газетасы сынамышлар нигә саташа дигән язманы беренче битенә чыгарып биргән. Әмма шунысын да әйтергә кирәк, язның ничек киләсен тәҗрибәле галимнәр дә фаразлый алмый икән. Әйтик, Казан Федераль университетының метеорология кафедрасы мөдире профессор Юрий Переведенцев быел кар катламы башка еллардагыдан 2 тапкыр артыграк булса да, иртәләгән язда бөтен дөньяны су басыр дип куркытмау ягында. Баксаң, быел туфрак бик каты туңмаган икән, димәк, дымның көздән кыргаксып калган җиргә сеңеп бару ихтималы юк түгел. Кыскасы, барысы да Аллаһ кулында дип әйтүдән башка сүз юк. Шул ук Шәһри Казан газетасы үзенең укучыларына белеп тору өчендер дәүләттән тиешле акчаларның тәртипләре турында Татарстанның хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министры Эльмира Зарипадан белешкән. Халык әйтмешли, ала каргадан алачагың булсын. Ватаным Татарстан газетасы исә беренче битенә икенче проблеманы чыгарган. Казанда торак бәяләре үскәннән үсә икән. Моңарчы ипотека аша йорт җирле булып кредит түләп яшәргә күнеккән яшьләргә бу бәхеттә тәтеми башлаган. Түбән китмәсен дигән язмада журналист фатир сатып алырга җыенучыларга киңәшләр белән бергә торак базарында хәлләрне дә төшендереп биргән. Аллаһ ярдәменнән ташламасын дигән генә кала бүгенге вазгыятьтә. Булган булсын дип тор инде Ватаным Татарстан газетасы тагын бер проблема турында тәфсилләп аңлата бу санында. Ул да булса, дәүләт чиновниклары шәхси хуҗалыкларда тирлек санын чикләү турындагы закон кабул итмәкчеләр икән. Атым юк урамда, кайгым юк буранда дип сөенергә ашыкмыйк. Абзарда сыйыр асырудан бизүчеләр саны артып торса да, Татарстанда гына да 468 мең шәхси хуҗалык республика авыл хуҗалыгы продукциясының 41% җитештерә икән. Менә шул шәхси хуҗалыкларны да салымнар белән буып, тирлек асырудан биздергән чакта безне кемнәр ризыклы итәр икән соң дигән бик урынлы сорау килеп баса. Татарстан бу чакта да үз юлын табып, әлеге хәлгә тарымый калыр дигән өмет уяна бу язманы укыганнан соң шулай була күрсен. Газетада шулай ук Сөембикә ханбикәбез турында кызыклы да, гыйбрәтле дә тарихи фактлар тупланган язма һәм Камал театры артисты Илтизар Мөхәммәтгалиев белән ачылып китеп сөйләшүдә укучыларда кызыксыну яткандыр дип уйларга кирәк.
Татарстан яшьләре гадәттәгечә тулысынча диярлек үз укучыларының язмаларыннан тора. Халык әйтсә хак әйтә дигәннән чыгып, бүген безнең җәмгыятьнең ниләр борчыганын ачыклап булыр иде булардан. Монда Камиләбезне ярату, яклау да, сәясәткә кереп китүләрдә, атаклы саз ансамбле һәм аның җитәкчесен юксынуда, авылдагы җенле урыннар турындагы җентекле язмаларында табып була. Үгез булмагай чурт булсын, балаларга сөт булсын дигәндәй, безне Ходай укудан һәм фикерләүдән айырмасын иде дигән теләктә бүгенге сезнең белән сау булашам исәнлектә күрешик. Татар җәмәгатьчелеге публицист, язучы, журналист Галим Илдар Низамов белән хушлашты. Соңгы юлга озату мәрәсименнән Мөршидә Җиһан репортажы. Илдар Низамовны соңгы юлга озатырга якыннары, туганнары, хезмәттәшләре һәм аның университетта укытканда биргән киңәшләрен тотып, көн сайын бер җөмлә язучы шәкертләре килгән иде. Илдар абый безнең тормышта беренче курста укырга кергәч үк барлыкка килде. Ул безнең редакциядә эш көненә җавап бирә иде. Ул безне редакцияләргә бүлеп, редакцияларга узатты һәм кулыбыздан тотып язарга өйрәтте. Аның бу дәрес белән керүе, телгән исбәтле дәрес белән безне укытырга керүен мин аның вакытлы чагына дип аңладым ул вакытта. Чөнки безнең ул вакытта журналистлар, Мирхат Хөснимәрдәнов кебек журналистларда, Рафаил абый, Мустафин кебек язучылар да безнең дәресләр белән керделәр. Һәм шуңа күрә мин аның да факультативрак дәресләр дип уйлаган. Аның кем уйлаган, аның менә шушы татар теленә нисбәтле шушы дәресләре безгә бергән киләчәктә сабак булардай дәресләре аның гомерлек бер мөгаллимлек эше булып китәр дип. Курс, диплом эшләре язганда бер генә өтер дәүләт стандарты таләпләренә туры килмәсә дә, аппаратыгыз дөрес түгел дип эшләрне кире барган таләпчән укытучыны ярата иде студентлары. И балакай дип эндәшүләрен дә бик күпләр искә алды. Ул безнең телнең тәмлелеген тоярга, телнең үзенчәлекләрен тоярга һәм шулай итеп менә дөрес сөйләшергә, дөрес язарга, камил язарга безне өйрәтте. Һәм без менә аның дәресләре һәр вакытта гел искә төшеп тора, аның киңәшләре гел искә төшеп тора һәм мин аңа бик рәхмәтлемен. Югалту арты югалту. Әле күптән түгел Юрий Фролов, Константин Курановны соңгы юлга озаттык. Өлкән буын укытучылары арасында Илдар абый соңгы остазыбыз иде дип сөйләде. Хушлашу мәрәсимен оештыруда башлап бирүчеләрнең берсе филология фәннәре докторы Васил Гарифуллин. Телебезнең теге шишмә безнең сагында торучы дип әйтергә мөмкин инде. Әлбәттә бик кызыклы шәхес тә иде ул. Теге шөгыльләре күп булган. Аны туган ягында да күп тапкыр булырга туры килде. Ул бит инде туган ягына бик бирелгән шулай ук кеше. Галим турында хатирәләрен барлаучы һәркем чыгышын тел сагында торган остазларына рәхмәт әйтеп тамамлады. Иң мөһиме, Илдар Низамов бакыйлыкка күчкәнче үк шәкертләремнең уңышларын, үсешен күргәч, күңелне шатлык били, бәхетем тагын да арта, тырышлыгым бушка китмәгән бит дип тормышының түгәрәклеген әйткән иде. Соңгы елларда Илдар Низамов Әднә районының Шишмәле Саб авылында менә шушы йортта яшәде. Матбугат ру сайтына да мәкаләләрен шуннан җибәрде. Менә 80 ничә яшькә хәтле гел язды, безгә материаллар җибәреп торды, үз инициативасы белән һәм менә соңгы чыккан материалы да бездә 10 февраль генә чыккан әле менә. Менә айга 2, айга 3 әйбер җибәреп торды, аны көтеп алалар иде. Әллә ничә төрле сортлы алма, йөзем җимешләре үстергән Әднәнең Мишурина профессор Илдар Низамов янына шәкертләре дә изне суытмады. Кайберләре махсус бергәләп балык тотырга, гөмбә җыярга да кайткалады. Һәр вакыт якты йөз белән Илдар абый һәм хатыны Месфия апа каршылый торганнар иде. Кадерле миннән калмады, барыбер ир-ат кеше калса авыр була ишендә яшәү. Месфия апаның 62 ел бергә тигез гомер иткән хәләл җефете меңләгән студентка белем биргән тел белгече Илдар Низамов Шишмәле Саб авылы зиратында җирләнде. Кеше китте, җыры калды. Ул җыр якыннары, шәкертләре барында өзелмәс. Мөршидә Җиһан, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары. Татар һөнәри сынлы сәнгатенә нигез салучы рәссам, график, скульптор Бакый Урманчыга багышлап, ел сайын кече яшьтәге балалар арасында рәсем конкурсы үткәрелә. Шушы көннәрдә Бакый ага эшен иң оста дәвам итүчеләр ачыкланды. Кемнәр икәнен хәбәрчебез Искәндәр Гыймалтдинов белә.
Урманчы белән рәсем ясыйбыз конкурсында катнашучыларның барысы да электрон сертификатлар алды. Җиңүчеләргә Салават күпере һәм Сабантуй балалар журналы баш мөхәррире Зилә Фәйзуллина кыйммәтле бүләк һәм дипломнар тапшырды. Җиңүчеләрнең эшләре Сабантуй журналының апрель санында басылыр дип көтелә. Biz балаларыбызга менә әлеге бәйге аша җиткерергә уйладык. Чөнки менә мондый датаны һәм Бакый Урманчының иҗаты белән тагын бер тапкыр танышырга мөмкинлек бирдек балаларга. Кемдер мин ышанам, аның эшләрен карап чыккандыр, аның биографиясе белән танышып чыккандыр. Һәм тагын бер бәлки кайбер укучыларыбыз хәтта аның эшләрен нигезендә ясарга тырышкандыр. Менә максатыбыз төп максатыбыз шул иде, балаларыбызны иҗатка тарту, Бакый Урманчы биографиясе иҗаты белән таныштыру. Җиңүчеләрне рухландырырга 5нче рәсем мәктәбе укучылары да килгән иде. Конкурс быелның 17 гыйнварында игълан ителде һәм татар профессиональ рәсем сәнгатенә нигез салучы скульптор һәм рәсем Бакый Идрис улы Урманчының 125 еллыгына багышланды. Конкурска 6 яшьтән 10 яшькәчә балаларның ирекле темага төсле итеп ясалган эшләре кабул ителде. Шуннан да бу бик авыр күренеш булды безнең өчен. Шу хәтле сәләтле балалар. Аннары соң без бит онлайн рәвешендә үткәрдек. Безнең менә кулданың эшләре булса, тагын да җиңелрәк булыр иде. Әмма ләкин икенче яктан онлайн рәвешендә булган картиналарны кирәкле җирләрен зурайтып, детальләрен карарга мөмкинлек бар иде. Һәм инде әлбәттә без тырыштык. Менә 4 рәссам, данлыклы рәссамнар шушы эшләрне сөйләгәндә бер фикергә туры килә алдык. Беренчедән теманы ачу булса, икенчедән шушы композиция менә шушы дишитеп аны бирәбезгә, кагазда ачабызга, һәм инде икенчесе шуннан да шушы яшь рәссамның шушы рәсемгә карата төсләр байлыгы дисеңме, аның фикер тирәнлеге дисеңме, барсын да без инде шунда карап сөйләп алдык. Сабантуй балалар журналы һәм Бакый Урманчы музее белән берлектә оештырылган конкурс рәсем сәнгате белән кызыксынучы сәләтле иҗади балаларны эзләү һәм аларга ярдәм итү, шулай ук Сабантуй балалар журналы укучылар җәлеп итү максатыннан үткәрелде. Бәйгегә 69 эш килгән. Аларның күпчелеге Казан шәһәреннән. Шулай ук Татарстанның төрле почмакларыннан килгәннәре дә бар иде. Искәндәр Гыймалдинов, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары. Сандык халык арасында элек-электән киң кулланылган җиһазларның берсе. Һәр төбәк үз сандык ясау осталары белән дан тоткан. Зәй районының Югары Шипкә авылы балта остасы Рәйхәт Сафиуллин бабаларының күркәм традициясен әле дә дәвам итә. Оста ясаган сандыкларны хәбәрчебездә күреп кайтты. Сандыкларга хәзердә сорау зур дип саный балта остасы Рәйхәт Сафиуллин. 10 елдан артык ул кыш көннәрендә төрле үлчәмдәге һәм формадагы сандыклар ясау белән мәшгуль. Кайчагында хәтта төннәрендә стаханәсендә үткәрә. Ну, нравится мне вот эта работа. Сундук красивый, самый красивый этот. Мне нравится вот сундук делать. Сандык ясау минем күңелгә рәхәтлек бирә ул. Бик яратып эшлим. Гел зәнәм сандыкларның формаларында төсләрен дә үзгәртеп торам. Сандык хәзерге өйләрнең дә бизәге булып кала. Ул өйнең декорациясен матурлый, ян биреп тора. Бай фантазиясе, иҗади фикерләве һәм инде әлбәттә алтын куллары Рәйхәт Сафиуллинга хуҗабикәләргә кирәкле затлы җиһаз ясарга булыша. Вот я сейчас делал его, да, потом растворителем прохожу. Башта сандыкның формасын сайлап алам, ясаганда башка тагын уйлар килә, үзгәртәм. Махсус җиһаз буяулары сатып алып 4 кат буйым. Шулай иткәндә ул матур булып балкып, ялтырап тора. Сандык ясау өчен 20 көн тирәсе вакыт кирәк. Әкият сарайының кыйммәтле затлы алтын сандыгы. Зәй остасының эшен әнә шулай югары бәялиләр. Кышын стаханәдә эше тынып тормый, язгы якта останың башка мәшәкатьләре башлана. Фанис Мөхәммәтов, Айгөл Яруллина, Александр Тимофеев, Татарстан яңалыклары, Зәй районы. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфиребезне хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Ковид вирусына каршы прививка ясатуны кичектермәгез, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.